Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Проблемалары хәл ителмәгән Чаллылар республика программасы кысаларында алып барыла торган йорт ишек алдында үзгәрешләр проектын яңадан карауны сорый. Контейнерлары җитми, шәһәрнең күп катлы йортларында яшәүчеләр чүп-чарга күмелә. Чаллылар проблемасы хәл ителәчәкме? Билгеләнгән социаль түләүләрне карау, пенсия турында белешмә алу, ана капиталы белән эш итү өчен гариза бирү. Буларны өйдән чыкмыйча гына башкарырга волонтерлар өйрәтә. Татарстанда яшәүче 56 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 4 яңа очрагы теркәлде. Соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 10 ноябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 8930 очрагы теркәлде. Аларның 7870 терелгән, 43 узган тәүлектә. Безнең проблемалар хәл ителмәде, юллар киңәйтелмәгән диярлек, ишек алды торышы да канәгатьләнерлек түгел. Чаллы ТВ-ның кайнар элемтәсенә безнең ишек алды республика программасы тормышка ашырыла торган 47дә 15 йортында яшәүчеләр шундый хәбәр җибәрде. Биредә ремонт эшләре октябрьдә башланды. Чаллылар әйтүенчә, халык белән бергә каралган беренчел план өчен барлыктан нык аерыла. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Если в бюджете нету денег на средства, чтобы расширить дорогу, лучше бы уж тогда перенесли бы на следующий год. Булачак үзгәрешләр турында фикер алышырга 47дә 15 йортында яшәүчеләр арасыннан комиссия җыйган иде дип белеште йорт буенча җаваплы кеше. Яңартылган ишек алды проектына Чаллыларның төп теләкләре кертелде. Ремонт эшләрен җирле халык түземсезлек белән көтте. Это было где-то в мае месяце. И вот мы все вместе прошли и решили расширять дорогу кругом на 5 метров асфальт. Возле первого подъезда хотели до горы эту площадь тоже заасфальтировать. Дали нам схему, мы обрадовались и успокоились. Они без нас потом решили. Техника әле күптән түгел генә ишек алдына керде. Планлаштырылган эшләрдән бар тик яңа асфальт кына барлыкка килде дип зарлана шәһәрдәшләр. Машиналар йөрү юлы киңәйтелмәгән диярлек, парковка турындагы үтенечләрне кәгазьдә генә исәпкә алганнар. Здесь не проезжает спецтехника, ни скорой помощи, ни пожарные. Такси сюда тоже не хотят заезжать во двор, потому что приходится, когда ночью припаркованы машины, приходится выезжать уже задом. И второй момент опять закольцовывание. Закольцовывание дорога обязательно надо. Ишек алды бирдә яшәүчеләрне хыялындагы кебек булырмы? Алар шәһәр башкарма комитетына мөрәҗәгать итте. Әмма анда подрядчыларның эшләре яңадан карауларын һәм планнары үзгәрү турында хәбәр иткәннәр. Без республика программасы җитәкчелегенә Казанга мөрәҗәгать җибәрдек. Безгә аңлатуларынча эш акча җитмәүдә түгел икән. Изначально, действительно, по пожеланиям жителей предлагалось организовать сквозной проезд со двора на проспекте Сюймбике. Но выполнить его оказалось невозможно по объективным причинам, так как предполагаемый проезд проходил через участок с инженерными сетями, с газопроводом, а эти обстоятельства, к сожалению, стали известны уже после того, как была проведена встреча. Шулай ук безгә парковка 9 машина урынына ортачак дип аңлаттылар. Ишек алдының түбән өлешендә стоянка ясарга халык үзе рөхсәт бирмәде. Күбесе үз тәрәзәләре каршында машина кую урынын күрергә теләмиләр. Моннан тыш ишек алдында яңа заманча яктырткычлар, 2 зур балалар комплексы, ял итү зонасы барлыкка киләчәк. Барлык эшләр дә 1 декабрьгә кадәр тәмамланырга тиеш. Лилия Гатина, Валерий Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Подъездагы шыплап тулган чүп-чар үткәргечләре, тышканнар һәм начар ис. Безнең телекомпанияның кайнар элемтәсенә битараф булмаган күп катлы йортларда яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләр сүзләренчә, биредә алар уңайлы шартларда яши алмый. Идарәче компанияләр җыештыра, тик аның мәгънәсе юк диләр Чаллылар. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Бу кадрларны безнең кайнар элемтәгә күп катлы Европа Таур йортында яшәүчеләр юллада. Быел чүп-чар өеме җыелуының 5 еллык юбилее үтәчәк дип шаярта биредә яшәүчеләр. Йортта 222 фатир, чүп җыю өчен бар тик бер генә майданчык бар. Стандарт 9 катлы йортларда исә шундый ук стандагы фатир өчен күп контейнерлары булган 8 майданчык каралган. Хәзер чүп белән бергә кимерчеләр дә барлыкка килде.
Это не только что скапливается, она по всей территории еще разбрызгивается все это, разлетается весь мусор. А с грызунами сталкивались? Естественно, сталкивался. 46-нчы комплекста яшәүчеләрнең дә шундый ук проблема. Фотода халыкның шүпшар белән көрәш эзләре күренә. Урамдагы калдыклар арасына алма төшәр урында юк. Анда һәр яклап шүпшар ята. Часто тут куча мусора, нам тоже это не нравится, не устраивает, и хотелось бы, конечно, исправить. Шу проблемасы шәһәрнең күпчелек күп катлы йортлары өчен актуаль булып чыкты. Халык берничә ел кимерүчеләр һәм бөҗәкләр, шүпшар белән тыгылган үткәргечләр һәм начар ис белән көрәшә, тик барысы да уңышсыз. Хәлгә ачыклык кертер өчен без каты коммуналь калдыкларны аеру һәм эшкәртү компаниясенә мөрәҗәгать иттек. Региональный оператор «Гринта» уже сейчас готов предоставить новые контейнеры в Набережных Челнах и других городах восточной зоны Татарстана. В то же время для их установки требуется, чтобы управляющие компании многоквартирных домов или собственники земли организовали площадки по всем санитарным нормам. Шалалар идарәче компанияларга шәһәр проблемасына игътибар итүләрен үтенәм, югыйсә шәһәр чүплеккә әйләнергә мөмкин. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Электрон хезмәтләр белән бергә Мышул исемле акция кысаларында шәһәрдәшләргә дәүләт хезмәтләре бердәм порталының электрон сервисларын үзләштерергә ярдәм итәчәкләр. Пенсия фонды волонтерлары өлкән яшьтәге гражданнарны электрон сервислар белән якыннанрак таныштыра, яшь гаиләләргә ана капиталы белән эш итүгә гариза бирү кагыйдәләрен сөйли. Билгеләнгән социаль түләүләрне карау, пенсия турында белешмә алу, ана капиталы белән эш итү өчен гариза бирү буларны барысы да өйдән чыкмыйча гына да башкарып була. Работают у нас волонтеры из числа сотрудников пенсионного фонда, которые добровольно спускаются, здесь по очереди дежурят, для того, чтобы, вот если кто-то приходит и хочет получить госуслуги в электронном виде, мы ему помогаем, учим, как это сделать, правильно подать заявление, правильно посмотреть всю информацию. Волонтерлар шоуларның иң актуаль мәсьәләләре турында сөйләделәр. Обращаются к нам с заявлением о доставке, чтобы мы помогли им оформить заявление о доставке пенсии с переводом на карты МИР. Также есть вопросы по поводу выписки с индивидуального лицевого счета. То есть работающие граждане, еще не пенсионеры, обращаются с тем, чтобы мы им помогли посмотреть, какой у них индивидуальный лицевой счет, кто за них перечисляет страховые взносы, какие организации. Волонтерлар укуларны клиентларны кабул итү бүлмәләрендә урнаштырылган махсус компьютерларда үткәрә. Пенсия фонды бүлегенә теләге булган һәркем үзенә уңайлы вакытка мөрәҗәгать итә ала. Укулар 13 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Диана Малярова, Айдар Мусин, Яңалыклар. Иракы көнчыгыз деликатеслары артыннан шәһәрдәшләргә җир читенә чарга кирәкми, Чаллыга беренче тапкыр Камчаткадан 20дән артык төрдә диңгез деликатеслары кайтарылган. Балыкларның зур ассортименты белән теләгән һәркем Экспо Кама күргәзмәләр үзәгендә таныша ала. Белары Бицепал Туссёмга ассортиментта 20дән артык деликатес бар. Алар арасында эксклюзив продукт лосослар патша бикәсе Чавыча. Она полезна для людей пожилого возраста, так как она поднимает очень сильно иммунитет, и в ней очень много полезных витаминов. Киштәләрдә җиңел үзләштерелә һәм организмны төрле файдалы компонентлар белән байыта торган Камчатка крабы да бар. Күргәзмәнең тагын бер горурлыгы берничә төрдәге кызыл уылдык. Икра нерки – это мелкозернистая икра, полезна фосфором, железом, лецитином, а также витаминами А и Д. Күп кенә чаллылар Камчатка яңа диңгез деликатесларын тиешенчә бәяләргә дә өлгерде. Очень вкусная, полезная рыба, конечно. Лосось, чавыча взял, так, и еще кита, красная рыба. Моңа 10 ноябрьдән 15 ноябрьгә кадәр Экспо Кама күргәзмәләр үзәгендә уннан кичке сәгать 7гә кадәр шәхсән инанырга мөмкин. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Вы мечтали? Мы создали! В магазине «Светофор» перед Боровецким мостом еженедельно сырная среда. Только по средам все сыры по 299 рублей. «Светофор». Глазная клиника Газизовых. Лечение близорукости у детей. Новый город 1408. Телефон в Набережных Челнах 35 75 75.